Хафаевлар гаиләсе Мөслимгә Түбән Кама шәһәреннән кайтып төпләнә. Шәһәрдә яшәгәндә үк бакча тутырып чәчәкләр үстерергә кызыгы Василә Хафаева. Мөслимдә яши башлагач, ул чәчкәләр үстерү белән ныклап шөгыльләнә башлый. Аның бакчасында нинди генә төрле чәчәкләр үсми: петуния, ярангөл, розалар, ромашкалар, бәрхет гөл һәм башка тагын әллә нинди чәчәкләр бар. Алар янәшәсенә төрле матур әкият геройлары да кунакка килгәннәр. Миңа алар белән рәхәт, минем күңелем күтәрелә, яшисе килә. Минем белән бергә иптәшемнең дә яшисе килә. Ул да чыккач матур монда ди. Утыртам да һәр көнне иртә кич мин алар кырында йөрим. Шул. Бөтен дуаларга. Вакытында суын сепсәң, алар белән әзрәк сөйләшсәң, шул. Иртән алар көтеп торалар мине. Чәчәкләрнең орлыкларын үзе әзерлый ул. Үзеннән артканнарын туганнары, дус-ишләренә, күршеләренә дә тарата. Әле бүген дә аның бакчасында ромашкаларның берничә төре, ярангөлләре, петуниялары, хәтта розалары да шул чәчәктә утыра. Чәчкә утыртучыларны бик хөрмәт итәм. Значит, алар матурлыкны яраталар. Алар матурлык кына түгел, безгә даже исәнлек, саулык бирәләр. Бар кеше сөенгәч, теге тозалык бирү дигән сүз бит инде, ул теге кешенең сөенүе. Хөрмәт итәм чәчкә үстергән кешеләрне бөтенесендә. Чәчәкләрем әллә нинди сортлы, культуралы түгел инде, гап-гадиялар ди Василә ханым. Әмма күп очракта шул чәчкәләр гади булган өчен дә матур түгелме соң инде. Иң мөһиме, алар бүген йорт хуҗасына бүләк булып, һәр вакыт чәчәктә утыралар. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.